2021 елда Тукай бүлегенә дәгъва кылучылар арасында Түбән Камада яшәүче Фирдәвис Ханов та бар. Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы Түбән Камадагы берничә әһәмиятле объект авторы. Сабантуй мәйданы, Красный Ключ бистәсендәге яр буе, Тукай исемендәге уку һәм ял паркы шуларның иң популярлары. Тукай бүлегенә кандидат белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Премияга мен үзем тәкъдим итмәдем. Моның идеяның төбе күбрәк Татарстан архитекторлар берлеге җитәкчелегеннән чыкты. Шәһәребезнең мактаулы гражданины архитектор Фирдәвис Ханов 2021 елда Тукай премиясенә дәгъва кылучылар исемлегенә керә. Аның кандидатурасын Татарстанның төзелеш һәм архитектура министрлыгы тәкъдим итә. Моңа кадәр республика архитекторларының бу исемлеккә кергәне булмаган. 6 эшне сайлап алдылар. 6 эшне, альбомны. Анда керде шушы Тукай паркы, Җәмигъ мәчете, Изге чишмә, анары яр буе безнең елга порты янындагы эшләнгән эшләр, Сабантуй җирләре. Фирдәвис Гайныҗан улы шәһәребезгә 1978 елда архитектура институтын тәмамлагач килә. Шуннан бирле аның идеясы белән шәһәребездә күп санлы объектлар сафка баса. Бу Сабантуй мәйданы, Красный Ключ яр буе, Үзәк Җәмигъ мәчете. Архитекторның иң танылган җимеше Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы. Ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышланган булуы белән үзенчәлекле. Мөмкин булган саен үтәргә тырышам, чөнки бердән нинди хәлдә икәнен күрәсем килә, нинди халәттә бүген көндә. Икенчедән халык йөриме, йөрмиме, утлар янамы, музыка уйныймы. Өченчедән инде үткән вакытта күп кеше танып рәхмәт әйтәләр. Кулны кысышлар да бар, хәтта мин аларны бик белмәсәм дә. Шуңа күрә бу минем өчен бик тартымлы җир. Әйтергә кирәк, Фирдәвис Ханов хәзер Түбән Кама шәһәр башлыгының төзелеш эшләре буенча киңәшчесе вазифасын башкара. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә ия булучылар исемнәре бөек шагыйрьнең туган көнендә 26 апрельдә билгеле булачак. Фирдәвис Хановның эшләрен яраткан һәм хөрмәт иткән шәһәрдәшләребез әлеге исемлектә ул да булырга тиеш дигән өметтә кала.